Xeyirli kеш исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Соба дулкыннары телевидениесе 18 февраль җомга киченә булган эфирын башлап җибәрә. Иң элек атна информацион программасы кысаларында урын алачак сюжетлар хакында кыскача. Район мәдәният йортының эшчәнлегенә беренче тапкыр презентацион форматта анализ ясалды. Тешләргә кереп һаман йөдәтә Афганистан мәңгелек яра йөрәктә. 15 февраль интернационалист сугышчыларны искә алу көне иде. Яшел ут республика бәйгесенең район этабы бу өлкәдәге иң-иңнәрне ачыклый. Россия чаңгы юллары 2022-гә Татарстаннан 200 меңнән артык чаңгычы кушылды. Бу сафта Собалылар да бар иде. Ә хәзер бу һәм башка хәбәрләр хакында тулырак сөйләрбез. Халык җыеннары тамам, аның соңгысы район мәдәният йортында узды. Җыелышта күтәрелгән темалар һәм сораулар хакында Әлфия Мөбаракова сөйләр. Район биләмәсендә уза торган җыеннарның соңгысы Соба шәһәр җирлегенә кергән халык белән бергә мәдәният йортында булды. Соба һәм Урта Соба авылы халкы бу җыеннарны көтеп ала һәм бердәм катнаша. Быел башка еллардан аермалы буларак чыгыш ясаучылар саны арткан. Мәктәпләр, балалар бакчалары, иҗат үзәге, спорт мәктәбе, урман хуҗалыгы, банк, ветеринария табиблары чыгышларында халык өчен күп яңалыклар җиткерелде. Соба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хәсәнов докладын слайдлар ярдәмендә һәр тармакка аерым игътибар биреп, төгәл соннар белән язган. Чыгыш дөрестән дә игътибарга лаеклы иде. Әмма халык җыеннарга үзен борчыган сорауларга җавап алу өчен, киләчәккә планнар белән танышу өчен килә. Сораулар. Урта Соба авылы халкы су проблемасын күтәрә. Эчәр суыбыз тонык, исле, тәмсез. Бу проблеманы хәл итегез диләр алар район җитәкчелегенә. Район башлыгы Рәис Миннеханов бу сорау белән инде күптән таныш икән. Суны шишмәдән китертү юлын хәл итәргә җыенабыз. Язга чыгу белән эш башланачак диде ул. Район үзәк шифаханәсенең ашыгыш ярдәм бригадасы чакырган җиргә вакытында килә алмый, җитешмиләр. Дежур бригадалар санын арттырып булмыймы диләр җыенда катнашучылар. Район үзәк шифаханәсенең баш табибы Марат Юсупов ковид белән авыручылар арткан вакытта бу чыннан да шулай. Штатлар расписаниесе белән бәйле, аны сәламәтлек саклау министрлыгы раслый, яңа норматив буенча 10 мең халык яшәгән торак пунктка 3 ашыгыч ярдәм бригадасы хезмәт күрсәтелергә тиеш. Киләчәктә без моны булыр дип көтәбез диде. Тротуарлар, урамнар, тыкрыклар вакытында кардан чистартылмый диләр җыенда катнашучылар. Расих Хәсәнов быел кар бик күп яуды, моңа кадәр техникалар вакытында өлгерде. Рәте һәм җае белән чистартып барабыз, көтегез диде. Сорауларның берсе булайрак иде. Соба гимназиясе янында балаларның укудан чыкканын көтеп бик күп машиналар туктап тора. Алар хәрәкәт итүче машиналарга уңайсызлык тудыра диделәр. Бу турыда да район башлыгы үз сүзен әйтте һәм ГАИ начальнигына әмер бирде. Карарга һәм тикшерергә. Җыеннар тамам. Сорауларга килгәндә булайрак. Җыенда катнашучылар һәр сорауны язып алып килә. Аның уңай хәл ителүен тели. Ә ул сорауларда зур проблемалар күтәреләме? Әллә инде ул әллә ни әһәмияткә ия түгелме? Барыбер. Ул халык зары, халык сүзе, халык сорауы. Район башлыгы Рәис Нургалиевич Миннехановның җыеннарда халыкка мөрәҗәгать итеп әйтә торган бер сүзе бар. Сорауларыгыз булса, аны еллык җыеннарга калдырмагыз. Вакытында авыл җирлекләре башлыкларына һәм безгә җиткерегез ди. Хак сүзләр бит. Бер-беребезне хөрмәт итеп яшәгәндә тормышыбыз рәхәт һәм тыныч булыр. Гыйнвар-февраль айы узган ел башкарылган эшләргә йомгак ясаучыры. Бу айларда оешма предприятиеләрдә еллык отчет җыелышлары үтә. Чәршәмбе көнне Соба күп тармаклы җитештерү предприятиесендә узган елгы эшчәнлеккә нәтиҗә ясалды. Соба күп тармаклы җитештерү предприятиесе бистәнең йөзен матурлауда, яшәеш өчен кирәкле булган уңайлыклар тудыруда күп көч куя һәм уңышларга ирешә. Эшләгән эшкә нәтиҗә, анализлар чыгарып, кайда минуслар, кайда плюслар дип 2022 дип әйтгәндә 22нче елга планнар корабыз бит инде. Тулай мәгәрдә исәпләгәндә инде бу экономик күрсәткечләре караганда без табышлы эшләүгә ирештек. Алланың биргән эшкә һәрбер отырыш безнең битендә оешма күп тармаклы
Bizde suda, kanalizацияда, шүкте, бүтінісі Тулайым 2 жемле білен алғанда Аллаға шүкір, бұл үзе біздің бірдемліктің аңлаты, үзе біздің коллективның күшін аңлаты. Халыкны чиста эшәргә яраклы су белән тәэмин итү өлкәсендә трубалар сузылган, янгын гидрантлары, задвижкалар, насослар алмаштырылган. Бу өлкәдә әле эшләнәсе эшләр дә шактый. Җылылык белән тәэмин итүдә мөһим тармакларның берсе. Предприятиенең диспетчерлык хезмәте 20 котельныйга хезмәт күрсәтә. Сантехника өлкәсендә 2 слесарь, 1 мастер эш башкара. Каты көнкүреш калдыкларын чыгару 5 дәнә техника белән башкарылып, полигонга урнаштырыла. Сабабыз көннән-көн үсә, матурая, яшеллеккә күмелә. Әмма яшеллекне булдыру гына түгел, аны карап, саклап, тәрбияләп туруда күп тармаклы җитештерү предприятиесе җилкәсендә. Эшләнелгән эшләр белән бер рәттән агымдагы елга бурычлар да куелды. Җыелышта катнашкан район башлыгы предприятие җитәкчесе алдына трассада җылылыкны югалту сәбәпләрен табуны, чистарту корылмаларының төзелеше белән даими кызыксынып торуны йөкләде. Районыбыз халкын чиста су белән тәэмин итүнең мөһимлеген ассызыклады. Тормыш көнкүрешебезгә көндәлек кагылышлы эшләрне, кышкы һәм җәйге айларда урамнарны кардан арындыру, кырдырып туру, себереп юдыруны нәкъ менә алар башкара һәм көн дәвамындагы кәефебезне билгели. Әйтик, иртән машинаң белән урамнан чыга алмасаң, нинди кәефең булсын? Димәк, юл чистартучыларга эшкә иртәрәк керешергә туры килә. Иртә белән 8нче яртларда чыкты уйный, беренче тапкыр юлга шул балаларны садикка китергә, хатын мәктәпкә барды. Юллар ачык иде, әйбәт иде. Уже ачып куйганнар иде. Чистартылган иде, аннан сабага киттем, сәгать шул балаларны иткәч инде. Сабада юллар әйбәт иде, чиста иде. Авырлыклар тудырмады бердә, сизмәдем дә. Предприятие җитәкчесеннән бүгенге көндә кар чистарту эшенең торышы белән кызыксындык. Нишлисең, Ходай Тәгалә муллыктан бирде. Мул булса инде моны игенчелеккә, иген икмәк күп була, иген икмәк булса җыр була, җыр булса икмәк була, икмәк булса җыр була. Бу саңа сөенергә генә кирәк. Алланың Алла бирсә. Бөтенесе әйбәт булыр. Вакытында корын да чыгарабыз, шүбен дә чыгарып торабыз. Ну, әзрәк кешедә инде үзегез беләсез инде 3 норма кар яуды. Әзрәк тақрыклар, тротуарлар, кешенең капка төпләре, андый вопрослар бар инде. Без аны көндәлек тормышта вакытында хәл итеп барырга тырышабыз. Авыртуларны җиңел генә кичереп бар була икән инде. Бер-беребезне югалтмыйча, бер-беребезне аңлап, бер-беребезне саклап, матур итеп яшәргә һәм хезмәт итәргә насыйп булсын. Саба күп тармаклы җитештерү предприятиесе халык өчен эшли. Аларның хезмәтенә хөрмәт белән карыйк. Казакстан Оренбург якларыннан яшь шире яный. Малларда шул ширне булдырмый калу максатыннан районыбызда киңәшмә узды. Анда Татарстан Республикасы ветеринария идарәсе җитәкчесе урынбасары да катнашты. Лекция киңәшмәдә авыл хуҗалыгы предприятиеләре җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары, район ветеринария хезмәте белгечләре катнашты. Татарстан министрлар кабинетының баш ветеринария идарәсе җитәкчесе урынбасары Габдулхак Усман улы Мутыйгуллин сүзләренчә, хайваннарның йогышлы авырулары буенча Казакстан Оренбург якларында эпизоотик хәл шактый катлаулы. Яшур малларның бик куркыныч авыртуы, яшур белән кешеләр дә авырта. Bugün сөйләшәчәк без инде хуҗалыкларда нәрсәләр эшләргә, хуҗалыкларда менә бөгөнгескәндә куркыныч яны дип әйттем бит инде. Хуҗалыкка керә торган автотранспорт дезинфекциясы кермәскә тиеш, кешеләр санпропускник дип атала торган шундый бүлмәләре бар бит инде. Идән килгән киемнәр белән мал янына кермәскә тиешләр. Кешеләргә, хуҗалыкларга әйтү кирәк. Кешеләр менә бу Неволополчный районнар дип әйтәбез бит инде Оренбург, ул якларга кешенең бармауы кирәк. Мал янына бөтенләй дә кешеләрнең минимум малны караучы кешеләрнең генә керүе кирәк. Главный управление ветеринарияның рөхсәтеннән башка малны каян да кертергә ярамый. Кертә торган малларга ветеринар белешмә булуы кирәк. Яшур хайваннан кешегә йога торган аеруча куркыныч инфекция. Ул һава аша да тарала. Бигрәк тә тилчәгә яшь хайваннар тиз бирешә. Мал сатып алганда да аның ветеринария белешмәсен сорарга кирәк. Чөнки алган вакытта мал сау-сәламәт күренергә, ләкин анда инде инкубация чоры булырга мөмкин. Тагын шундый йогышлы һәм куркыныч авыруларның берсе нодуляр дерматит республикабызның Сарман районында табылган иде. Хайваннарда әлеге чир таралмасын өчен барлык чаралар да күрелде, ди җитәкче урынбасары. Ул тагын бер яңа чир, ул узелковый нодулярный дерматит дип атала. Бу яман чирләрнең берсе. Бу чир инде безнең республикада ишетеп беләсез, Сарман районында чыкты. Бу чирдән маллар 50%-ка кадәр үләләр.
ол үлүдән генә түгел, аның исән калганнары да продукцияны бермей. Сыерның сөте бетә. Шуңа күрә мондый малны асрауның кирәге калмый. Ветеринария хезмәткәрләре авылда, хуҗалыкларда булган бөтен малларның да баш санын белергә тиешләр. Менә кайтарырга рөхсәте булырга тиеш дип әйттем бит инде. Кайтарган чакта да теләсә инде чернең инкубационный период дип әйтәбез бит инде. Шунда инкубационный периоды бар. Әгәр ул яшьүрт чер икән, ул 14 көн. Әгәр менә бу узелку надулярный дерматит икән, 7 көн. Әгәр мал кайтканнан соң ветеринария хезмәткәрләре бу малга вакцинация, кан алу эшләрен эшләмәсәләр дә, әгәр мал авырта торган булса, шул инкубацион периодта ул күренә, аннан соң әгәр авырткан чакта инде чир таралмый торган була. Менә бу эшне, менә бу по хозяйственной книга дигән берне журналларны булдырырга карарга кирәк. Инфекцияга каршы торуның төп чарасы профилактика. Малларның сәламәтлеге безнең исәнлеккә дә йогынты ясавын онытмасак иде. Мәдәният хезмәткәрләре һәр вакыт эзләнүдә. Бәйрәм кичәләрне яңаша үткәрүдән башлап, социаль челтәрләр ашада халыкка якынаялар. Ләкин төп максат булып халыкны мәдәнияткә, сәнгатькә җәлеп итү кала. Бу атнада Соба район мәдәният йортының 2021 елгы эшчәнлегенә беренче тапкыр презентацион форматта анализ ясалды. Мәдәният хезмәткәре һөнәр генә түгел, ул сәнгать аша кешенең күңелен, рухын дәвалаучы, дөньяга матурлык истәүче. Биредә шын иҗат кешесе булмасаң, кешеләрне яратмасаң, әлеге һөнәрнең асылына төшенеп, аңа шын мәгънәсендә бирелеп эшләп булмый. Семинарга килүчеләрне Саба мәдәният йорты фойесында үзенчәлекле күргәзмә каршы алды. Татар халык уен кораллары, тарихи материаллар тәкъдим ителде. Мастер-класслар күрсәтелде. Мәсәлән, оста итеп салынган грим сәхнәдәге чыгышның уңышлы булуына беренче адым. Театр өлкәсендә грим салуны үзенчәлеге бик зур. Чөнки менә рольләрдә уйнаганда, нинди генә рольләрдә уйнарга туры килсә дә, гримның әһәмияте бик зур. Картлар роле булсынмы, или яшьләр роле булсынмы, ул һәр вакытта артистлар, профессионал артистлар да, үзешчән артистлар да грим сала белергә тиешләр. Ул төп үзенчәлек менә шул грим салуда. Менә хәзер вакытта без инде менә шушы выставкада, күргәзмәдә дип әйтик, грим салырга өйрәнәбез. Сәхнәдә уңышлы чыгыш ясау күп нәрсәләргә бәйле. Спектакль икән, декорация да кирәк. Саба мәдәният йортының рәссамы Расих Алтынбаев хезмәттәшләре белән аны менә дигән итеп ясап куя. Ул ясаган фигуралар күпләрне сокландырды. Спектакльләргә һәр вакытта үзебезнең монда хезмәттәшләребез белән бергә эшлибез инде. Менә соңгы спектакльгә эшләгәндә анда теге ябыштырып ташларга туры килде. Күбитер сварка белән, сварка эшләрдә күп булды. Шуңа күрә зурдан декорация булды инде. Шуңа күрә үземнең хезмәттәшләрем белән бергә эшләдек. Казанның мәдәният министрлыгыннан килгән белгечләр иң элек күргәзмәләр белән танышты, мастер-классларны күзәтте. Мәдәният өлкәсендә соңгы елларда булган үзгәрешләргә карата үз фикерләрен белдерделәр. Время оно определенно имеет под собой обязательства, сложности, и поэтому отрасль культуры, она в этих условиях должна как-то тоже в этих условиях жить, развиваться и совершенствоваться. Халык клубка бик яратып йөри. Именно в наше время сейчас, во время пандемии, мне кажется, ДК, сельские дома культуры, вообще, в общем, дома культуры очень важную роль играют в нашей жизни. Они отвлекают нас от проблем. И все вот эти концерты, мероприятия, которые проходят в наших учреждениях культуры, они нужны нашему народу, они любят и приходят, и получают колоссальное удовольствие. Мәдәният хезмәткәрләренең хезмәте һәрберебезнең күз алдында. Һөнәри салыктан тыш яңалыкка омтылу, аларны үз хезмәтеңдә куллану да кирәк. Энтузиаст һәм үз эшеңнең фанаты булмасаң, нәтиҗә турында сөйләү дә авыр. Саба районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Захидуллин көндәшлеккә сәләтле булырга тиешбез дигән фикердә. Әлбәттә, 22 елга өметләребез зур. Безнең инде эшләү гел бер төрле булса, безнең продукцияны халык матур итеп кабулдай итмәсе, шуның өчен үзебезнең мәдәни продукцияны үзгәртү өчен, гел яңалык алу өчен менә шундый семинарлар күбрәк кирәк.
Шуның өчен без инде гел белгечләр чакырабыз, үзебезнең өстендә бездә эшләргә тырышабыз. Халык клубларга, китапханәләргә, музейларга йөреп торса гына без халыкка кирәк булабыз. Шул вакытта гына безнең эшебез барачак. Әлбәттә, менә таләпләр дә төрле. Безгә инде бүгенге көндә таләпләр онлайн режимда барлык мероприятияларны да, чараларны да күрсәтергә кушалар. Кызганычка каршы соңгы вакытта без аны күрдек. Социаль челтәрләрдә без инде күбрәк үзебезнең чараларыбызны куйсак, халыкның килүе бик кими икән. Безгә бит инде залда халыкның булуы да кирәк. Менә шушында алтын урталык диләр бит, менә шуны табып эшләргә кирәк. Социаль челтәрләрдәге күренешләр белән конкуренцияга килгәндә, ул социаль челтәрдә инде ул күбрәк онлайн бара бит. Бездә инде ул тере живой. Мин уйлыйм, ул элек тә шулай булган, алдагы вакытта да шулай булачак. Тере күз белән үзебезнең карап, күреп утыру ул күпкә отышлырак булачак. Мин уйлыйм, без конкурент була аларбыз дип. Саба район мәдәният йортындагы иҗат берләшмәләре үзләренең эшчәнлекләрен быел презентацион форматта тәкъдим иттеләр. Гөлбакча вокаль ансамбле, Нәүрүз халык фольклор ансамбле, Бәйрәм бию коллективы һәм башкаларның чыгышларын залдагы хезмәттәшләре яратып кабул итте. Һәм әлеге коллективлар районда үтүче һәр чараның йөзе кашы. Үз чыгышында мәдәният бүлеге җитәкчесе узган 2021 елга нәтиҗәләр ясап, алга таба максатларны билгеләде. Һәрбер хезмәткәргә рәхмәтен белдерде. Иң тырышлар, юбилейларын билгеләп үтүчеләр, бәби туу шатлыгын кичерүчеләр сәхнә түренә чакырып бүләкләнде. Райондаш язучыбыз Гөлсинә Галимуллина районыбызның мәдәният учреждениеларына үз китапларын бүләк итте. Соңыннан лотерея уены үткәрелде. Мәдәният хезмәткәрләре үзара очрашу, аралашудан алдагы көннәрдә эшләү өчен идея, көч алып таралыштылар. Шушы көннәрдә Саба район мәдәният йортында ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы республика бәйгесенең зона туры булып узды. Жюри хөкеменә 9 номинация буенча 25 эш тәкъдим ителгән иде. Эпидемиологик вазгыятькә бәйле рәвештә жюри эшләрне видео форматта карады һәм бәяләде. Саба, Орша, Этне, Балташ, Биектау, Күкмара, Лайыш, Питреш, Теләше районнары буенча бәйгедә катнашу өчен иң үрнәк хатын-кызлар һәм иң булдыклы ир-егетләр тәкъдим ителгән иде. Кандидатларның һәркайсы үзе турында 3 минутлык видеоматериал әзерләгән. Видеоматериаллардан, презентациялардан безнең замандашларыбызның ничек яшәүләрен, яулаган җиңүләрен, уңышка ирешү серләрен белергә була иде. Саба районы хатын-кызлар советы җитәкчесе Илмира ханым Галимуллина мондый мәртәбәле бәйгенең зона туры бездә үтүе һәм 4 райондашыбызның катнашуы зур дәрәҗә икәнен ассызыклады. Әйе, монда төрле һөнәр ияләре бар. Безнең республика, безнең районнан тәкъдим ителде 4 номинант. Аларның берсе Светлана Фәсхетдинова, Курсаба җәмгыятенең ветврачы, һәм безнең Сабаның шагыйрәсе, иҗат вәкиле дип әйтгәндә, Сабагаз идарәсендә эшләүче Илмира Гыймаева, һәм безнең тренер Донлыклы Исмаилов Фархот Усманович, сәламәтлекләре шикләнгән балалар белән шөгыльләнүче, һәм безнең Осылташ бию коллективының җитәкчесе Гүзәл Гарипова. Менә шушы эшләр тәкъдим ителде. Районнардагы хатын-кызлар советы әлеге бәйге өчен иң җаваплыларны сайлап ала һәм аларга төрле яклап булышлык күрсәтә. Орша районы хатын-кызлар советы җитәкчесе Әлмира Гатауллина кайда гына эшләсә дә уңышларга ирешкән шәхес. Райондашлары яулаган җиңүләр белән дә чын күңелдән горурлана. Әлхәмдүлилләһи шөкер, Орша районында 27 мең хатын-кыз яши. 51 меңнән күбрәк кешенең 27 мең хатын-кызы. Шуңа күрә сайлап алу мөмкинчелеге бик зур монда. Ел сайын кемне сайлый, кемне генә тәкъдим итик дигән сорау бер вакытта да тумый. Biz инде монда бик достойный кешеләр һәр вакытта да үз эшенең остасы булган, кешегә тәкъдим итеп була торган, үрнәк итеп була торган, аннары аның примерында дип әйтик инде менә үсә торган име, шундый хөрмәтле хатын-кызларыбызны тәкъдим итәбез ел сайын. Монда инде эшләр керә, без аларны башта инде әйтәбез инде, безнең менә авыл җирлегендә 15 җирлектә 15 хатын-кыз бар, безнең советта барлыгы 15
хатын-кыз советында һәм җирлекләрдә тагы 15-30 хатын-кыз безнең шушы хатын-кызлар советында дип әйтик инде 15 җирлеккә дә тәкъдим итәбез. Менә сез үзегезнең җирлектән тәкъдим итә торган, районда күрсәтә торган, җиңә торган, зонага чыга торган һәм инде республика дәрәҗәсенә менә торган ханымнарны күрсәтә аласызмы? Булар инде әлбәттә сайлау турлары уздыралар, булар клубларга чыгып чыгышлар ясыйлар, әзерләнәләр бик матур. Ул инде барыбер теге юктан гына була алмый инде ул. Иң-иңнәре барырга тиеш бит инде монда. Менә шулай итеп ул уза җыелалар һәм инде менә сайлап алу районга тәкъдим ителде 9 хатын-кыз бу елда. Аны инде 9 хатын-кыз тәкъдим ителде. Без инде аларның инде альбомнары буенча, аннарсын видеолары буенча комиссия белән, анда инде хатын-кызлар комиссиясе да, дом культураларда керә инде, администрациядан да алабыз инде. Без менә монда утырып, түгәрәк стелләр артында коллегиально біз буларны сайлыйбыз, чөнки инде теге яхшыларның да иң яхшысы була бит инде барыбер. Жюрины Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов сәламләде. Конкурсның оештыру комитеты җитәкчесе, Татарстан хатын-кызлары республика иҗтимагый оешмасы әгъзасы, Татарстан мәгариф үсеше институты ректоры киңәшчесе Гүзәлия Минкина ел хатын-кызы бәйгесе бик күпләргә канатлар куйды, яңа җиңүләргә рухландырды диде. Дәстәндә бик көтеп килгән көннәр булар. Без инде ничә ел республика буенча үткәрәбез шундый матур бәйрәм. 8 мартка хәзерләнәбез. Ел сайын шулай тырыша һәр райондан иң матур хатын-кызларны, иң матур егетләрне сайлап, менә республикага күрсәтергә тырышып, менә шундый зональный конкурслар үткәрәбез. Быел, конечно, икенче инде генә булса да инде менә күзгә карап, алар белән сөйләшеп, ул икенче. Ну бүген дә ничего. Бүген дә без бүген менә хәзер комиссия буенча карыйбыз, фильмларны изучать итәбез. Инде генә момент булмаса да, безнең республикада ничего не отменяется, по-русски әйтмешли. Жизнь продолжается, матур көннәр була, хәзер дә матур көннәр. Мин уйлыйм, что без тагын да шулай матур итеп җыенып, тагын да әйтәбез, дөньясы матур дип. Республикада нәшер ителүче Сөембикә журналының баш мөхәррир урынбасары, татар халкының гореф-гадәтләрен өйрәнүче Рәмзия Кашапова безнең якташыбыз. Күп еллар конкурсның жюри составында эшли. Жюри әгъзасы булып, мин быел инде 12 ел була эшләвемә. Менә шул сайлау турында ел хатын-кызы һәм менә бу безнең улы республика бәйгесендә жюри әгъзасы буларак һәм инде оргкомитет әгъзасы буларак, әлбәттә безнең өчен бу бик мөһим улы эш, чөнки без монда әлбәттә хатын-кызларыбызны күрәбез. Нинди хатын-кызлар булдыклы, төрле яктан булган, үзенең эшмәкәрлеген күрсәткән, үзенең гыйльми яктан булганлыгын күрсәткән, үзенең хатын-кызлыгын күрсәткән, үзенең табигатен күрсәткән, һәм инде безнең татар хатын-кызының милләтен күрсәткән хатын-кызларны без менә шулай итеп карап, сайлап, һәм инде безнең журналда чыгарабыз. Алар безнең героиняларыбыз була, менә безнең өчен бик мөһим. Менә бу зональный тур дип атала бит инде районны менә шулай итеп сайлау турларында без әлбәттә үзебезгә героинялар сайлыйбыз. Аларны күрәбез. Мәрҗән итеп чүпләп кенә алабыз һәм инде ел дәвамында Аллага тапшырып, безнең журналларда аларны яктыртабыз. Барлык эшләрне караганнан соң 13 катнашучының эшләре республика турына тәкъдим ителде. Ул Казан шәһәрендә үтәчәк. Жюри иң актив катнашучы район дип Күкмараны тапты. Әлеге районнан 5 эш тәкъдим ителгән иде. Арча, Саба, Балташ районнарының активлыгы билгеләп үтелде. Иң сөенечлесе бәйгегә эшләрен тәкъдим иткән 4 райондашыбыз да финалга үттеләр. 12 февраль көне Созвездие Йолдызлык 2022 эстрада сәнгатенең 22-нче Ачык Республика телевизион яшьләр фестиваленең сайлап алу турларына әзерлек кысаларында Соба район мәдәният йортында яшь талантлар өчен вокал һәм бию сәнгатенең әйдәп баручы осталары күчмә мастер-класс уздырды. Тулырак алдагы хәбәрдә.
Мәртәбәле жюрины Саба йылдызлары менә шулай сәламләп каршы алды. Алар арасында сәнгать дөньясының данлыклы шәхесләре Дмитрий Туманов, Алина Ивах, Дмитрий Платонов, Райля Гарипова, Зилә Сынгатуллиналар бар иде. Гомумән беренче мәртәбә менә шу бинада. Мен әйтәсем килә, шундый матурлык, шундый яхшы шартлар тудырылган балалар өчен. Мен уйлыйм, мондый шартлардан соң җиңү генә кирәк. Сабалар гел яхшы кием белән, матур хәзерлек белән, менә күпме мен беләм, 20 елга якын эшлим инде. Мен уйлыйм, быел да сабалар сынатмас дип. Чөнки менә хәзер карадык, биюләр дә матур, эш бара, бик яхшы. Вокаль ансамбльләр Шаймарданмы, Сабамы җитәкченең эше күренә. Без бит карыйбыз, вокаль ансамбльдә ничек анда аранжировка ясалган, ничек алар менә чиста итеп җырлыйлар, аккордлары шундый матур, балалар мөлаем. Мин менә күңелем тулды, чын-чынлап зур уңышлар телим. Мастер-класста Саба балалар сәнгать мәктәбенең Асылташ, яшьлек бию коллективы, Тамчы, Энҗе бөртекләре вокаль ансамбле, Бәллүр вокал бию, шулай ук вокал соло номинациясе солистлары катнашты. Коллективларга йылдызлык конкурсы таләпләренә туры китереп, үз чыгышларын камилләштерү, масштаблы проектта җиңү мөмкинлеген арттыру өчен зур игътибар бирелде. Жюри әгъзалары Саба йылдызларының сәләтенә югары бәя биреп, аларны зур сәхнәгә чакырды. 16 февраль көнне Байлар Сабасының Әлүки балалар бакчасында Яшел Ут республика бәйгесенең район этабы булып үтте. Иң элек безнең тәрбиячеләр Саба аграр күлият базасында экзамен бирделәр юл йөрү кагыйдәләре буенча. Монда безнең 10 тәрбияче катнашты. Бу экзаменнар инде безнең юл йөрү кагыйдәләре билетлары буенча алар инде уңышлы гына биреп чыктылар экзаменнарын. Барыбер бер кат искә төшерделәр кагыйдәләрне. 2 елга бер тапкыр оештырылучы конкурс юл транспорт фаҗигаләрен булдырмау һәм балаларга кагыйдәләрне тагын да ныграк төшендерүне максат итеп куя. 16 февраль көнне Килдебәк, Эзмә, Шәмәрдәнең Әкият, Байлар Сабасының Кыңгырау, Балачак балалар бакчасы тәрбиячеләренең шөгыленә бәя бирелде. Килдебәк авылының Кояшкай балалар бакчасы тәрбиячесе Фәридә Гобайдуллина 30 елга якын балалар белән эшли. Тәрбияче бу тема елдан-ел күбрәк игътибар таләп итә ди. Балалар белән эшчәнлекләрне уен формасында алып барырга тырышабыз. Чөнки уен белән балаларның хәтерендә күбрәк кала. Юл йөрү кагыйдәләрен үзләштерергә аларга шулай рәхәтрәк була. Хәзер бит инде техника заманасы, балалар күбрәк телефоннан, компьютерлардан, телевизорлардан шундый мультфильмнар бар бит инде хәзер, шулардан да өйрәнәләр. Шулай әти-әниләр белән дәгән эшләрне алып барабыз. Бәйгедә айрым тәрбиячеләрдән тыш балалар бакчалары да катнаша. Байлар Сабасының Шатлык, Шоколад, Иләбер авылының Умырзая, Иске Мишәннең Таң, Югары Симет һәм Түбән Шытсу авылларының Ромашка балалар бакчалары үз эшләрен махсус папкага туплап тәкъдим иткән. Алар да жюри тарафыннан каралып үз бәясен алды. Районыбызның юхидия хезмәткәрләре мондый бәйгеләр уздырудан тыш балалар белән шөгыльләрдә файдаланучы юл билгеләре һәм башка кирәкле декорация белән тәэмин итүдә дә булышлык күрсәтә. Балаларның куркынычсызлыгы өлкәннәр кулында. Узган ел булган юл фаҗигаләре шуны дәлилли. Безнең 2021 елда үткән елыбызда инде 2 бала катнашында юл транспорт һәлакәте булды. Шунында инде без үзебезнең бер балабызны югалттык. Бер балабыз инде тән җәрәхәтләре алды төрле. Ул балабыз исән-сау, Аллага шөкер. Инде мондай очраклар бүтән киләсе елларда да республикабызда да мондый очраклар булмасын иде. Бәйгенең соңгы нәтиҗәләре һәм бүләкләү алдагы атнага билгеләнгән. Район буенча барлыгы 10 тәрбияче көч сынашты. Җиңүчеләр үзләрен республика бәйгесендә дә сынаячак.
15 февраль көнне илебез Совет гаскәрләренең Афганистаннан чыгарылган көнен искә ала. 1989 елдан башлап бу көн илебездә афганчылар көне буларак билгеләп үтелә. Утлы елларны кичкән егетләр белән очрашу иртәнге якта хәрби комиссариатта үтте. Биредә афганчыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов сәламләп, Фәнис Валиев һәм Халид Шариповка рәхмәт хатлары тапшырды. Сез барыгыз да үзегезнең илебез алдында бурычыгызны үтәдегез. Бурычыгызны үтәп инде безнең яшьләрнең хәзер үзенчәлекле тәрбия бара. Без ул тәрбиягә карамастан инде менә шундый көннәр белән, патриотик воспитание белән шушы сезнең примерда, сезнең үрнәктә шундый яшьләрне тәрбияләүдә ул шушы афганчылар көне үзенең шушы безнең район тормышында, илебезнең тормышында бер зур урынын алып тора. Очрашу интернационалист сугышчылар истәлегенә салынган һәйкәлгә чәчәкләр салу белән дәвам итте. Соба районыннан Афган сугышында барлыгы 152 егет катнашкан. Шуның 3-се сугышчан хәрәкәтләрдә башын салган. Бу көндә көрәштәш дуслары шаһит киткәннәрнең каберендә дә булып чәчәкләр салды. Шәмәрдән бистәсеннән 18 егет Афган җирендә хәрби хезмәтен үти. 14 февраль көнне Мәдәният йортында ветеран укытучы Әлфира Шакирова инициативасы белән зур бәйрәм чарасы оештырылды. Елда оешканлык белән узучы бу чара районыбыз афганчыларын бергә җыйды. Вафат булганнарны искә алабыз. Безнең арада яшәүчеләрнең күзләренә карап кичерешләрен уртаклашырга телибез. Шәмәрдән Мәдәният йортында узган чара безне шул елларга кабат алып кайтты. Самат исемле гади авыл малаена армия сафларына чакыру килә. Кичкенәдән солдат булырга хыялланган егет алда ниләр көтәсен әле күз алдына да китермәй. Ул бит сугышка китми, солдатка гына китә. Солдат булмаган егетмени ул? Атна сайын килгән хатлар соңрак сирәгәя. Солдат анасы күргән төштә кайгының якында гына икәнлеген кисәтә. Өйебезнең түбәсенә бер козгын килеп кунган икән дим. Чыктым да куам. Һич кенә дә китмим. Самат чыкты да. Әни, газаплама куып. Ул китәргә килмәгән дим. Ул да булмады әлеге козгын. Саматның иңенә очып төште дә. Җилкәсен шукый башлады. Сездә аналар Afganistan'a керүнең беренче 5 көнендә ул 25 декабрьдән 31-нә кадәр 86 совет солдаты хәлак булды. Яңа ел алдыннан кемдер бүләк көткәндә 86 гаилә кара кайгы хәбәре алды. Шул елларның тере шаһиты Мөнир Хусаинов. Ул Афганистанга сугышка кадәр үк иң беренче булып, 79 елның июнь аенда десант белән төшерелә. Башта кергәндә, аннан соң безне ул шәһәрне җибәрделәр. Аннан соң 79 елның июнь ахырларында безне яңадан кире кергәнгә кайтардылар да. Икадна, обучение булды дәсенә. Подготовка дигәндәй, аннан соң безне Афганистанга чыгардылар. Ләкин безгә ул вакытта да дөресен әйтүче булмады. Афганистанга барабыз дип әйтмәделәр. Советлар Союзыннан читтә сезгә хезмәтне дәвам итәргә туры киләчәк диделәр. Ул 6 көнне төнге 12-дә без Фергарадан очтык. Афганистанга 2 сааттан Баграмда идек инде. Безнең шунда хезмәт башланды. Баграм инде ул Афганистанның йөрәге дип әйтсәң дә була. Военный база иң зурысы шунда. Бөтен гаскәрләр шул Баграм аркылы керде. Бөтен җөкләр, военный грузлар шуннан керде Афганистанга. Безгә шундай задание бирелде инде. Самолетлар нинди генә очракта да очып та китәргә тиеш иде. Килеп тә төшеп, йөкне бушатып китәргә итеп без Баграмда шулай бу базаны сакларга тиеш иде. Бер йорттан 2 солдат бу хәл Шәмәрдәннән Валиевлар гаиләсендә була. Авырлык бит инде ул чыныктыра да, ныгыйсында бердәмләштерә дә. Шуңа күрә бирешмәдек, Аллаһка шөкер, икебез дә исән саеп кайттык. Менә монда баланың хатын көткән дигән мизгелләрдән шуны әйтәс килә. Рәхмәт менә безнең әтиәниябезгә, инде алар безнекеләр исән сау түгел. Бу үз көндәге ветераннарның
исән сау әтин әниләренә, үлгәннәрне искә алып, алар алдында баш иеп, рәхмәт әйтәсе килә. Әни мәрхүм әйткән сүзләрен хәтерлим, без инде башта язмадык да, хатта да, чөнки бер шылтырасы килми, әмма ләкин алар яза башлагач, без язмасак та барып белә, конвертта штамптан күренә, пайдан килгәне. Инде ул үзебездән белсен дип, үзебездән белсеннәр дип, алар яздык инде. Менә күз алдына китерегез әле, Алла сакласын, киләчәктә бер әти-әнигә дә мондый хәсрәтләр күргәзмәсен, сугыш афәтләрен. Бер әнигә, инде әти кеше, ир кеше, аңа да авыр булгандыр, бер әни кеше, ике бала. Ул менә монда сөйләгәндә дә үземдә даже әзрәт укыннанам. Шундый хәсрәтләр күргәзмәсен. Почтальон хатап килгән вакытта көн сайын чыгып кашала торган балакайларым. Көн сайын хат килми бит инде. Почтальонны сүгәм ди. Ник хатнап килмәдең ди. Апай минем нинди гаебем бар дигәч, аннары алып үтенәдер инде. Самолет трабынан төшүгә биткә иссе һава килеп бәрелде. 68 градус исселек. Кайнар нокта, исеме дә җисеме дә нәкъ шундый була аның. Исселек, биек таулар, ком, таш. Монда алар өчен бар да ят. Солдатлар арасында ике егет кенә, күңел белән ниндидер очрашу буласын көтә. Шулай булып чыга да. Бергә уйнап үскән Шәмәрдән егетләре Илдар Дияров белән Рамил Батыршин Афган җирендә күрешә. 1987-89 еллар аралыгында БТР шоферы булып хезмәт иткән Халид Шарипов һәлак булган дуслар әле дә онытылмады дип искә алды. Авырлыклар инде үзебез өчендә генә кала, но бар инде шундый моментлар, сусыз, иссе вакытларны күреп, анда чынагып, кыжыйып кайттык инде. Анда калган иптәшләрне гел искә алабыз. Безнең анда күп кенә иптәшләребез ятып калды инде, менә аларга инде ел сайын шулай җыелышып, егетләр белән инде каберләренә чәчәкләр салабыз, әти-әниләрнең хәлләрен беләбез. Шулай яшибез инде. Не понимали. Для чего? Зачем заходим мы на территорию Афгана? Попав в Афган, одно мы знали точно. Афганистан – восточная страна. И что не зря зовут горячей точкой страну на карте, где идет война. Война всерьез. Война здесь не на шутку. А значит кровь, а значит смерть людей. Представить страшно. Даже на минутку. Картину тех давно минувших дней. Самат Афган җиреннән сынок табытта кайта. Бу сугыш кемгә кирәк иде? Шараның башыннан ахырына кадәр шушы сорау яңгырап торды. Ә җавап мәңгелек сер булып Афган таулары арасына яшеренгән. Әлфира Шакирова елда интернационалист сугышчыларны бергә җыеп Шәмәрдәндә менә шундый чара оештыра. Хәзерге һәм киләчәк буын бу хакта белергә, мәгълүматлы булырга тиеш. Ветеран укытучы иң элек шуны максат итеп куйган. Мин ни өчен Афганистан темасына куйган? Чөнки анда безнең якташлар, безнең яшьтәшләр катнашты. Менә безгә 18 яшь вакытта Афган сугышы башланды. Анда менә безнең белән бергә укыган малайлар китте. Шөкер, алар исән-сау кайтты. Ә күпмесе яу кырында ятып калдылар. Мин үзем узак еллар мәктәптә эшләдем, 30 елдан артык. Менә шуның соңгы 10 елында мин Афганистанда хезмәтләрне үткәргән егетләр белән очрашулар үткәрәйдем. Алар бик теләп киләйделәр. Безнең балалар инде теләп килгәч, теләп катнаштылар. Чыганакларга килгәндә хәзер бит китаплар бик күп. Иң башта Афган сугышы ничек башланган, кайдан башланган, нинди сәбәпләр булган аның башланыр өчен, менә шуны өйрәндек без. Үзем генә түгел, менә шушында катнашкан бөтен укучылар белән өйрәндек. Шәмәрдән лицейы, юнармия штабы эчендә бу айда эш фронты киң. Чарада штаб начальнигы Дилюс Валюлинга, хәрби комиссар Фәнис Закиров ветераннар хәрәкәтен ныгытуда керткән өлеше өчен күкрәк медален тапшырды. У нас в школе проходят такие мероприятия, как смотр строя песен, зорница, многоборье, разборка-сборка автоматов Калашникова, стрельба из пневматической винтовки, юноши подтягивания. А ну-ка, парни, посвященных этим всем праздникам, ко Дню защитника Отечества еще проводим футболы, игры, волейболы, лыжные гонки. Вакытны кире әйләндереп булмаган кебек, узганнарны да кире кайтарып булмый. Ләкин Афган җирендә булган бер генә кешедә ул елларны бер кайчанда күңеленнән сызып ташлый алмас.
Узган шимбәдә ил күләм зур спорт чарасы Россия шаңғы юллары 2022 старт алды. 18-нче мәртәбә оештырылучы бу ярышка Татарстаннан 200 меңнән артык шаңгычы кушылды. Бу сафта сабалылар да лайыклы үз урынын биләде. Шаңғы тотып кулларга киттек ярыш яуларга. Ямле соба яр буеннан яңгыраган музыка чакыруына халык агылдыгына. Әти әниләренә ияргән балалар бүген үзләрен биредә нинди күңелле көткәнен бик шамалап та бетермиләр әле. Бер сүз белән әйткәндә, бу тамашаны шаңгычылар туйы дип чагыштыру урынлы булыр иде. Менә күреп торабыз, бик күп халык килгән катнашырга. Бу ярышлар инде мында спортсменнарга түгел, любой кеше үзен сынап карый ала. Мында менә күрәбез бик күп детсад балалары, алар өчен аерым ярышлар була. Беренче, икенче класслар, аннан соң яшьләр өчен аерым була, өлкән буын вәкилләре өчен аерым категориялар була. Шуңа күрә бүген стартлар бик күп булачак. Шуннан да күңелле ярышлар булачак дип әйтәсе килә. Россия күләмендә старт алган шаңғы юллары 2022-гә Татарстан белән бергә сабалылар да менә шулай бердәм килеп кушылды. Иң элек тантаналы ачылыш булды. Спортчыларны Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, ярышларның баш хакимдары Алим балалар һәм яшь үсмерләр спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов сәламләде. Шаңғы традициялары зур, шаңғы базалар эшләп тора, шаңғы трассалар эшләп тора. Тагын бер хат күбрәк саф һавада булып, шушы спорт түрі белән, аэроб спорт түрі белән, файдалы спорт түрі белән күбрәк шөгыльләнергә алга табада. Бүген барыгызга да уңышлар, балалар, өлкәннәр. 2014 елдан спорт киңлекләрендә ГТО комплексы гамәлгә ашырылып килә. Районыбызда бу нисбәттән республика Россия күләм ярышлар үткәрелеп тора. Безнең Саба районын яклап гаилә династияләр белән чыгыш ясаган Миннегуловлар гаиләсе бүген җитәкчелек тарафыннан котлаулар кабул итеп алды. Бүген алтын знаклар тапшырып китәбез. Миннегулов Амин Ибрагимович награждается золотым знаком отличия Всероссийского физкультурно-спортивного комплекса готов к труду и обороне. 10-нчы ступень. Аминавый, рахмет. Әмин, Илдар, Алина, аларның уллары ГТО нормативларын үтәп, республикада 2нче урынны яулыйлар. Һәр кайсы үз яшендә алтын билгесенә лаек. Бүген аларга шушы значокларны райондашлар каршында тантаналы итеп тапшырдылар. Шунысын да әйтергә кирәк, сабаларга Россия шаңғы юллары 2022 кысаларында шаңғы түрі буенча ГТО нормативларын үтәргә теләүчеләргә мөмкинлекләр тудырылды. Внимание, марш! Мына, будущие лыжниклар, может быть, каратистлар алар арасында, все возможно. Иң беренчеләрдән булып үз көчләрен нәни шаңгычылар сынады. Районыбызның төрле балалар бакчаларына йөрүче малайлар-кызлар зур дулкынлану белән ярышка кузгалды. Аларны финиш сызыгын үткәнен тәрбияче апалары белән бергә әти-әниләре, әби-бабайлары зарыгып көтеп алды. Трассаны уңышлы узу аларның һәр кайсы өчендә лайыклы җиңү булды. Безнең балалар бакчасыннан быел лыжня Россия, лыжня Татарстанында 21 бала катнашты. Бу шаңгы ярышында катнашу өчен безнең инде тәрбиячеләр, педагоглар, әти-әниләр, балалар берлектә катнашабыз. Безнең балалар бакчасында бөтен мөмкинлекләрдәген тудырылды. Җитәкчеләребез ярдәме белән балалар бакчасына шундый яхшы шаңгылар алынды. Балаларыбыз рәхәтләнеп ул шаңгыларда йөриләр. Җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Һәрберсенә дәген бүләкләр бирелде. Бик зур рәхмәт оештыручыларга. Внимание, марш! Осторожно! Кызлар гына әзерләнә хәзер. Шушы мизгелләрдән үзара көч сынашу тулы көченә башланып китте. Старт сызыгы шаңгычыларны бер-бер артлы озатып кына торды. Мәктәп, күллият укучыларыннан соң оешма предприятие хезмәткәрләре кузгалды. Өлкәннәребез, лаеклы ялда булучы абый-апайлар да бүгенге чарадан читтә калмады. Алар да шаңгыларын киеп, үз активлыкларын күрсәтте. Мин шаңгы спортында профессиональ шөгыльләнүче түгел, үзем өчен генә шуучы кичкенәдән мәктәптә укыган вакыттан ук шуам. Хәзер менә үзебезнең сабабызда искиткеч матур урыннар булдырылды. Шаңгы белән шөгыльләнгән кешегә бүтән мөмкинлекләр дә бар.
Бүген менә Лыжня Россия гүрли, шундый матур, әле генә Шәмәрдән дә шавып төштек. Хәзер Собада шавып карарга исәп. Урын алу өчен дә түгел инде, менә күңел өчен. Шушы һавада йөрүдән, чаңгыда басудан рәхәтлек алып кайтыр өчен чыгам мин үзем. Һәр кем өчен дә иң күңеллесе финишка килеп җитү. Анда чаңгычыларны зур алкышлар белән каршы алдылар. Ә җиңүчеләрне сәхнә түрендә тәбрикләделәр. Беренче өчлек яшь төркемнәренә бүлеп ачыкланды. Һәм җитәкче ир-атлар, хатын-кызлар арасында да бүленде. Аларга истәлекле бүләк Россия чаңгы юллары язулы башлык, акчалата премияләр һәм мактау грамоталары бирелде. Районыбызда чаңгы ярышлары иртәгә һәм якшәмбе көннәренә дә билгеләнгән. Лесхозда уйышма предприятиеләр һәм авыл җирлекләре чаңгычылары беренчелек өчен көч сынашачаклар. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшырыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамыша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җирле бүләк тапшыруы урын алачак. Сезнең тормышта бары тик яхшы яңалыклар гына булсын.